Матур очрашулар булып узды. Күңелләргә куе канатлар, бергә җыелып туган хисләргә. Мең рәхмәт дип йөрәк кабатлар. Җанга якын кешеләрне күреп, рәхәт булды фикер алышу. Шундый җылы очрашулар аша күңелгә хуш дуслар табышу. Бик күңелле үтте төн җиткәнен, сизми калдык якты хисләрдән. Көтмәгәндә генә искитмәле бәйрәм ясап куйдык кичләрдән. Нурлы Казанымның урамыннан солмак кына атлап уздык без. Сихри кичләре, җанлы урамнары белән тарта Казан шуны күрдек без. Өйләргә дә кайтыр вакыт җиткән. Аерыла алмый озак тордык без. Ак яллар кебек, ак бәхетләр телим. Бергә гөрләп яшик без. Автор Гөлнур Шакира.